шул Олышады авылында туганмын, үскәнмен, минем картәтәм шул авылдан, минем бөтен нәселем шул авылдан. Бу Олышады авылы районда иң зур авылларның берсе дип шутлана, башкорт татар авыллары арасында. Борынгы авыл, менә без бу авылдан бийек кешеләр чыккан. Фарид Буляков, Али Карнай, генерал Галиев, ике герой соцтруда, врачлар, укытучылар һәм бик күп эшчән уңган халык. Безнең менә Шаймуратов варистары буенча материаллар ия башлаганда, шунда шундый хат килде. Шунда без военкоматтан элемтәдә шуртай башлаган идек, списокларын җыя башлаган идек. Шунда килеп чыкты, бирделәр безгә 30 кеше список, шуның 25-е Олышадыдан, Шаймуратов та хезмәт иткәннәр шул Бөек Ватан сугышы вакытында бергә Шаймуратов белән. Шунда безнең редактор газеты булган Кызыл атчыларның Али Карнай, зампарит булган генерал Галиев полковник званиясендә, шуннан генерал була Шаймуратов белән. Шуңа безнең рухыбыз башкорт рухы, без башкортлар күптән минем картәтәйләр мин әтәй диядер инде менә инәй шундый безнең говор шундый, без диалектта сөйләшәбез, гомер буена диалектта. Мин менә 10 ел корылтайны алып барам монда, башкорт корылтайы 10 ел сөйләнгәнгә, шунда баштарак безгә икенче төрле карыйлар, мин менә башлаганда башкортча сөйләтәләр, мин гомер буена шул телдә сөйләшкәч, менә Татарстанга барсаң, мине син ди башкорт диләр, сразу определять итәләр. Шуңа безнең диалект аерылып тора. Безне гомердән гомер менә Эше авылында безнең берсе Шагы авылыннан чыккан Калмазан авылы бар. Булай Кыйгазы Тамак, Шайзада Бабичның туган төбәге инде. Олышады авылы, алар башкорт авылы дип шутлана, башкорт халкы яшәй монда. Безнең курултай эшләй, без бөтен чараларда катнашабыз. Менә исәп бар, яхшы итеп бер зур канлы руы йыен үткәрергә, Алла бирсә, бөтен юк Башкириядә инде. Ул безне әйбәттә белмәйләр, килеп, безнең ничек яшәгәнне күрсәләр, бигрәк тә безгә бер рәхәт булыр димәкчемен. Безнең элемтәдә буласы килә. Хәзер әзерләнәбез менә анда Фарваев Халил Кадимович инициатор, шул Шайзада Бабичкә башлаган чаралар белән бергә Кыйгаз Тамакта памятник ачарга, жир эшкәрткән кешеләргә багышлап инде. Шуннан музей Шайзада Бабичкә, бөтен тирәктә бөек кеше чыккан, үзенең туган авылда музей юк, безгә шундай эшне эшләргә кирәк. Безнең менә мин по женской линии нәнә ягыннан мин внучатый племянник булам инде Шайзада Бабич. Шайзада Бабичның картәтәсе алып кайткан зингер машинасы да бар анердә. Әлдә саклана иде. Тегә Шады авылы, Кыйгаз Тамак, менә Калмазан, канлы руына керә. Бу безнең төньяк иң читкә авылы дип шутлана инде. Безнең элекке тарих буенча безнең Шады авылы Уфимская губерния, Кизгәнбашевская волость, Бирского уезда булган. Кизгәнбашевская волость бездән 15 километр где-то менә. Кизгәнбаш авылы. Кизгәнбаш авылы. Хәзерге Балташ. Балташ районында безнең авыл шундый урында тора. 5 километр граница Бурай районы, 5 километр, 7 километр Балташ районы границасы башлана инде. Шундый матур урында эш буа бар. Элек булган 4 мәчет булган, зур авыл булган, көчле авыл булган, базарная площадь булган. Базарная площадь үзе сөйләп тора бит инде, үзен минең торговый путь. Канлы руы безнең менә элек җыелышлар берничә җыелыш булды. Безнең флаг та бар, менә шәҗәрә күтәрелеп китте шул вакытта. Менә Бүздәктә, Благоварда язык, Бүздәктә җыелдык буга җыелыш булды. Уфада 2 тапкыр җыелыш булды. Әле менә бездә дә шундый канлы руын җыеп, монда шундый җыелыш җыен үткәрергә кирәктер дип уйлыйм. Без бит менә тыяктан килә, без иң читке район, авыл канлы руының. Менә Бирский районда безнең Лашын таулары барлар. Монда 3 авыл безгә бөтен башкортларны җыеп, канлы рулар, монда да бер
деген керектір деп ойлаймын. Қатнашабыз, біз шарада қатнаштық. Біздің диалект бетінде ғұмырдан ғұмыр ол диалект, ол біздің бар диалект, біз аны біледірейік. Бізге ол бүгін русша еткенде открытие түгіл. Просто бізді поддержка болмаған, аңнаушы кіші болмағандар енді. Влияние бетінде бар бір языковой. Мен оқығанда біздің китаптарда столица Казан деп жазылған бұладыр, шынды нелер, учебниклар бұладыр. Міне 90-шы жылда, міне рахмет еуғыры біздің директор школы Нуртинов Марат Нуриярович, тоже төп біздің менеке ауылына қайынды ол башқұрт тілін үйренуіне как родной язык, ол аның не, ол құрылтайға да барды, аның не, ярдәмінде дейін, аның. Ол міне китаптар пайтарды, шыннан міне башқұрт тілі біздің шады мәктебінде олай литературный башкирский язык изучаться етті. Ол біздің бүтін тирияқтағы мәктептерде, міне райондағы мәктептерде почти 70% оқытушылар шады оқушылары. Шады оқушылары оқыталар қазір. Олар институтлар бітіріп, башқұрт тілі оқыталар. Біз бара бір өзіміздің диалектте сөйлесеміз. Міне мен қазір екінші түрлі, Қорашта екінші түрлі, құрылтайға бара, мен уже өзімнің диалектте сөйлесем, проблема жоқ. Рахмет еуғыры. Ол дальнейшем шондай элементә керек, ол аны изучать керек. Ол біз шетте қаларға тиішті көрбіз. Нешегінде біз башқұртлар болып, әлемде тілде сөйлесек те біз бару башқұртпыз. Даже мен переподготовка не вақытында даже башқұртша сөйлесмейсіз деп айтқан, замечание еткен кішілер бар шындай не. Уфаға барғаш. Қорашлар әншектір, біздің қораш, біз бірден болып, тілдері біз түрлі болса да, біз башқұртлар. Біздің яқта признание бара, біз іліктен признали, біздің ондай проблема жоқ. Влияние нешеге тән, көбісінше влияние болғандарын тілге әне еғыннан бұлай бітінде. Көбісінше татар қызлар алып өткандар шуңа тіл өзгеріп табылғандар шындай нелері бар дәнді влияниялар. Біз башқұрт етіп признаем, бұл шады қалмазан қиғазауларын. Біз башқұртлар. Міне Нафира Иксанова, художественный руководитель қиғазтамақнықа мирасының. Ол сөйлейді, менің портреттейдер Қорайда, Қубызда. Менің шалада Қорайда ойнаған кішілер бар, Қубызда. Ол Нафира апа сөйлей, аның ауылында әліктен Қорайда ойнаған кішілер көп болғандар. Бұлған бет бары бір, башқұрт қаны бар. Диктант yazғанда да бізге рахмет шондай кіртуге, ол біздің үшін плюс. Біз диктант яздық диалектта, бізге сертификатлар келді, біз шотландық, бізге бұл признание северного диалекта, ол біздің үшін объединение только. Плюс. Шапсыратла, жил пушалар, без башкатла.